Калдым әле бер ай. Потом жалобы юк, пока квартира юк, аннары квартира ясадылар, бушады да. Зоотехник та булып эшләдем, зооферма булып эшләдем 5 ел. Менә бер вакыт менә Марат әйтте инде, Мөхәммәт Галыч, иртәгә Бурлыга собраниега председатель. Мин дим, күп мин әйтәм, зоофермадан председатель булып эшләргә. Анда куям, баш бармый. Шуннан соң инде алдым, алды да китте инде. Барып итеп куйдылар. Заседание дә үткәрә белмим. Берсе дә юк. Организаторский возможности, опыт юк. Менә эшләп киттем. 5 ел эшләгәндерме, мендерме, юктырмы, аннары кудылар инде. Ну, болай тырыштык инде үзебезчә. Күпме возможность бар, строили, кеше өчен, колхоз өчен тырыштык. Әле син төзегәннәрне сүтеп бетәлмәйләр, Винат абый. Бетәләр. Сүтү легче. Чыннан әйтәм. Мин колхоз өендә тордым, киткәнчә киттем аннары 81-дә Белозерга килеп, зоотехник булып эшләдем. Сәгыйть Славич, давай кил безгә дип. Ну, эшләргә тырыштык инде үзебезчә. Кешеләргә ул хәлләр зыяным да тимәде. Ну, яратмаган кешеләр күп инде, төрлесе булгандыр. Нәрсә әйтим? Менә әле җыеп оештырган кешеләргә бик зур рәхмәт. Менә күрмәк, ничә еллар күрмәгән кешеләрне күрдек. Бик әйбәт мероприятие бу. Булган кешеләргә исәнлек, саулык, озын гомер. Әле эшләгән яшьләргә дә, картларга, хәл җыярга да, отдыхать да здоровье кирәк. Исәнлек булса бар да була. Тырышып ятырга тырышсаң, эш тә табыла, исәнлек табыла. Бик зур рәхмәт. Шуның өчен менә оештырган кешеләргә бик зур рәхмәт әйтеп, колхоз Яңгыз каенда, мин Бурновкада эшләгән Яңгыз каенда 5 ел яхшы гына белә торган идем мин. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Безгә дә безне исән калу өчен. Иптәшләр, менә мин Винат абыйның сүзен куәтләп кенә бер генә сүз әйтәм. Мин 74 елны килгәндә Бурновка Винат абый үзенең теләге белән зоотехникны ташлап, теге элек инде фермалар ел саен алар теге дояркаларга орден бирәләр, нинди генә орденнар юк инде. Винат абый үзенең образец, теге высший образованиесе дип карамаенча инде, ул бик эрудированный, бик культурный кеше. Иптәше не Винат абый математика бит аның бит әле. Фирүзә апа инде. И аны менә искә төшерсәң, әлеге менә ару, әлеге ару кешеләрнең мунчасы лучшерак иде. Бәләкәй генә өйдә яшәделәр алар, бер яклы. Менә ничек скромный вакытлар иде. Давай, ветераннар өчен. Менә дигән гармонь күрмәдең, что ли? Менә дигән гармоньда уйный, менә дигән настоящий инженер, руководитель, давно килде. Матур итеп җырлый, яхшы итеп гармоньда уйный. И эшләгән чагында да гел шундый образцовый, нык порядочный кеше дип исәплим мин аны. Сезгә сүз, пожалуйста. Эшләгән вакытны искә алмыйм инде. Искә алам. Мин әйтәм, бер генә гомер эчендә от какого уровня без до какого уровня. Мин еще помню, үгез белән теге лабогрейканы сүрәп китереп, нидә молотили да. Шуннан зернотокта да түгел, яланда прямо җирне тигезлиләр иде. Шунда күч ясап өяләр зерноны. Шуннан аны коломашка белән ташыйдыр идек, нидән, ящик, нидә. Вистар. Сездә вистар диләр, бездә коломашка диләр. Аны хоть как называй инде. Мин әйтәм, мин, например, бүтәннәрне белмим инде. Өй салам башлый. Эчендә 4,5 на 4,5. После военных нас четверо, до военных шестеро выросли инде. Әтием еще инде. Мин әйтәм, нинди условиялар? Сарай салам башлы тоже, мунча салам башлы. Менә в таких условиях жили, мин әйтәм. А люди, люди в то время были намного лучше, чем сейчас. Безнең поколение, это супер. Менә особенно бергә укыган ниләрне, егетләрне искә алсам, каждый из них никому претензий не предъявишь. Шуннан бергә эшләгән кешеләр тоже бит инде нигә. Ну, тиргәшкән чакта булды, может быть, сугышкан чак булмады, конечно. Ну, бер тапкыр гына Уралны әзрәк бетеп җибәргән идем. Ну, все равно внутри злобы не было. Все равно друг друга прощали. Утро барак эчәдер друг друга прощали и дальше жили. На этом безнең главное богатство, наверное, то, что мы в то время люди были лучше. Сейчас мы немножко похуже, но не до такого уровня. Дай Бог, чтоб все вы были, все мы были, друг другу радовались, не шатланык, балалар исән булсыннар. Бер бер-ике генә иҗтиһад бар инде сөйләйме? Сәгать Касимович, Кыска гына. Кыска. гармунда уйнамайсың. Юк. Нина. Кара мыекларга кырау төште, чигәләрдә ап-ак кар ята, күккә төкереп йөри чаклар үтте, хәзер күбрәк җилгә карата. Акрын гына атлап китеп барам, җилкәмдә 70 еллык йөк. Киләчәккә барыр юлым бармы? Үткәннәргә кайтыр юлым юк. Истәлекләр язын чәчкә атып, көзен шиңгән гөлләр кебекләр, шулай бөгелеп сыгылып төшә микән, типсә тимерләр кебекләр. Морадыма барып җитмәсәм дә, янып бетсәм иде янасын, бу дөньядан алачагым калсын, бирәчәгем бер үк калмасын. Да здравствует прошлое поколение, поколение наших родителей. Кем язган? Әнгамат Бабаев. Как Касимович? Юк инде болай булмый инде, ул не полный була. Багыз. Мин үзем алып керәм туда. А бармыни? Бар алып кер, тиз генә эшләп утырасың, Сәгать Касимович. Кара. Гармунчы дус Сәгыйть Касимович. Өч, өч встречаны да калдырмады. Өчесендә дә булды. Рәдеп кенә килә. Безнең авыл бетте, авылыбыз. Авылда бер генә өй калды, безнең генә өй. Хайдер дигән авыл Балагаларский районында. Менә шул авыл турында инде. Елына бер җыелышып кайтабыз да, табын корып, әле менә бу юлы 30-40 ни, туганнар, двоюродный, троюродный, кияүләр, ниләр, кунаклар, русскалар, шулай итеп, ни. Менә шул авыл турында инде. Авылыма кайтам, күп еллар аша, бәхетемә куанып туймыйм. Туган яшьлек кайта, язгы сулар таша, айлы кичтә мин гармун уйныйм. Кайтам әле туган ягыма, кемнәр анда мине сагына. Су буенда үсә юкәләр, мин кайтмасам кемнәр үпкәләр. Туган туган авылым, һаман күз алдымда, күкләрендә таныш йолдызлар. Газиз балачагым, тәмен урамыңнан, яңа җырлар җырлый яшь кызлар. Кайтам әле туган ягыма, кемнәр анда мине сагына. Су буенда үскән юкәләр, мин кайтмасам кемнәр үпкәләр. Не очень получается. Еще хорошо, еще. Сәгать Касимович, әле әле утың бар. Это коренной песня у тебя. Ладно, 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 Давай. потом, потом. Картлар рәтенә кердем инде. 80 елдан бирле эшләп киләм. 75-тә. 25 ел икенче барып китте. Шул бөтен нәрсәне күрергә туры килде. Совет властеннән башлап әлеге властька дигән без күреп беттек. Дикий капитализм. Үлмәдек, моңарчы үлмәгәс, дальше үлмәсбез. Исәнлек саулык яшәргә, барыгызга исәнлек теләйм. Матур итеп яшәргә. Гармунда уйнайсыңмы? Я, әле гүнәй белән. Рәхмәт сөйләсен сразу. Минем теләк шул. Тазалык барыгызга да, очрашып торайык, Бу очрашуды әйбәт. югалтулар булмасын. Салих Саматов белән бергә укыдык, мәктәптә булдык әйбәт. Институтта бергә укыдык. И эшләдек бер фронтта, авыл хуҗалыгы фронтта, шуңа күрә аны бу оештырган әйбере, ни, мероприятие бик әйбәт, ни, потому что күрше районда торып булса да, безнең белән ничек команда бит ята. Газинур беренче уң кул булды. Аның бөтен телефоннарны белә. Ул бит управлениедә эшли, администрациядә эшли. Миңа нык рәхәт булды. Газинур мин әйтәм, менә шушы шу кешенең телефонын бир, шушыны тап. Яра табырмын. Бу язып тормый. Яза кыягызга, фотога төшерә, шуны ул фотографияне миңа җибәрә. Мин звонить итәм. Ой, рәхмәт! Әре, әле керә.